Мөхәммәтша монда сүзе, тегеннән тавыш, радиодан тавышы килә, ничек икән соң бу, Казанга киткән иде, нәрсә күрсәтте икән дип, авылда шулай дип шаккаттырганнар имеш. Аннары Мөхәммәтша абыйны искә алгач, тагын бер нәрсәне искә алыйк. Менә бу Күн авылы көе, ул шәлдә, шәллә җырлый торган җыр була. Күннәр аны тиз генә барып, яздырып кайталар. Шулай итеп Күн авылы көе була ул. Безнең авыллар әле барып, күннәрне кыйнап, сугышып йөргәннәр. Без сезне туганнар итеп, якыннар итеп, саклап йөрдек, чукындыру җылларында да чукындырма, чукындырудан саклап калдык дип, шәлләр саклап калган имеш. Менә бу күннәрне, иске йортларны, сутларны.